Selam dostlar. Burası benim ardına verse bu motor arbalı at. Demek bugün Kazanda Saban Duyga bülek jeyşekler. Kızganışka karşı bu yıl avuldan bülek jeybilmedi. Lakin Kazanda bugün bizge bütün nişkeliklerini onu ko'rsatamiz. Aydangiz gittik. Dostlar bilasizmi, hatta Respublikamızın prezidenti Rüstem Nurgaliyevich Saban Duyga bülek әзерләнгән. Aydangiz qarık нәрсә әзерләгән микән? Dostlar күрдегезме, Respublikamızın prezidenti 12-нче iPhone'лар бүләк итә. Aydangiz тизрәк Saban Duyда катнашырга килегез. Şuna göre kadirli kazandılar, hem başkalabız konakları. Sizge halklar dostları bayram kompozitsiyasını ko'rsatacakmiz. Rahim etib, qarag'in. Kızlar bigrak motoru biyeymi? Әллә үземе дә аларга кушылып биргән микән? Алар кебек булдырмыйм да, но попыталась. Бugün Kazan boyunca Saban Duyuna bülekler jeyip yürüyoruz. Biride köpüne yukarı okul yurtları katnaşa. Ondan sonra bu bayram, bu yula kolağa basma deb uylaganda biz onu kirisinçe qaytarasыбыз kile. Hem bugün bu 3-nче mərtəbə ötkərilə indi. Bik tilep katnaşalar hem de buna sülgüler jeydik. Sülgüler jeydik, kul işleri jeydik. Türlü әйберләр бүләк бирәләр. Шуңа күрә тамашачылар, туристлар бик яхшы итеп фотосурәткә төшәләр безнең белән. Biz үзебез дә төшәбез, чөнки сагынып көткән бәйрәмебез, Сабан туе бөтен сибелгән, чәчелгән татарны бергә җыя торган бәйрәм. Шуңа күрә бик теләп, менә безнең студентлар бар төрле төбәкләрдән. Студентка 3-го курса. Откуда? Приехала с Саратова. Ого. Учусь, да, по целевому направлению. Күрәсезме, дуслар, нинди кешеләр дә монда бар? Барысы да бик теләп катнаша. Үз уеннарын күрсәтә. Менә нәрсә белән дан тотып тора безнең Сабан туе. Сабан туена төрле милләт керә ала. Менә да Башкириядан да бар. Ижевск бар, Чуашстан бар, Мурманскидан бар. Bütün Рәсәйнең төрле төбәкләреннән кешеләр килде. Hem de рәхәтләнеп катнашалар. Миңа калса, чынлап та Сабан туй bütün Россиядә яшәүче татарларга түгел, bütün милләтне җыя торган бәйрәм. Mesela karagız nişak at arabası motor itirip bizlergen burada kolyolluklar, atın da doğası yolluklar bilen bizlergen. Hatta at yırtışı da tübete ki men indi milli sizilip tıraş ol milli duh. Siz koy sıyaklardan kildiniz? Kukmara ayağından. Nişik sizge mene bugünkü beyram siz şat mı derigizge? Elbette bizning milli bayramimiz Saban tuyuna bulak juyindu ul zur yıla biz onu unutırga tiyеш түгел. Bik ышый бар кишинең кайфы күтәренке югары. Алдагы елларда да шушылай итеп Saban туйларда очрашырга насыйп булсын. Менә монысы эксклюзив кадрлар бу. Президентның сөлгесе үзе белән итте менә бу атка. Менә бит инде данлыклы ат булып чыкты бу. Biz үзебезнең эшебезне яратырга тиеш, үзебезнең эшебезне дәвам итәргә тиеш һәм мин һәр вакытта да Казанга килгән саен үземә ниндидер яңа энергиялар алып китәм. Менә бүген көндә уйлап торам даими
Авылда да менә без бит җыеп йөрибез, яулыклар, ул инде сүрән сугу йоласы шулай бит. Менә аның да бераз гына форматын үзгәртергә кирәк. Халыкка яңа форматта җиткерергә кирәк. Инде менә шу минем Казанга килеп катнашып йөрүләрем бер дә юкка түгел. Мин шушында өйрәнеп кайтам яңа формат эшне һәм Алла буйрса киләсе елларга без яңа форматта сүрән сугу һәм инде бүләк җыю тантанасын матур гына итеп уздырабыз һәм инде менә әле сезне, якташыбызны күрүдә бик нык сөендерә. Без икебез дә Әлмәттән сәлам. Әлмәттән. Әлмәткә кайнар сәлам. Кайнар сәлам. Әлмәт якларыннан һәм үзегез сизәсездер, әйме? Әлмәт иң мәдәниятле районнарның берсе һәм менә кайда гына яшәсәк тә, кайда гына булсак та, без һәр вакытта үзебезнең Әлмәттән икәнебезне горурланып, Татарстаныбызны баскан үзебезне гөлбакча итеп яшибез. Һәм хәзер ат, арба белән, халык белән Баумантова барачак һәм Камал театрында үзенең тукталышын ясыйчак. Как вам вообще традиция такая? Это, знаете, что хорошо, что вроде как мир развивается, но мне кажется, если ты теряешь корни свои, традиции не помнишь, не чтишь, то без корней ты далеко не уедешь. И очень важно знать, помнить и ценить, и поддерживать вот эти традиции, чтобы их передавать еще и детям, потому что если мы их не будем знать, то и дети не будут знать, это все умрет, и без, это, как мне кажется, душа народа. Ne bu şiberatın ismi nişik? Bu şiberatın ismi Zabala. Ben күрәсем сораны хәтта атка да түбәтә киеп куйдылар. Шин татар аты Забала булса да. Bizdə büyüklərimiz kilimiz bizə biyimiz deyimiz Haydamız büyüklərimiz Haydamız büyüklərimiz Büyüklərimiz Ana nişik beytəylər gidə dostlar. Hey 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 Saban duymargasına oldurıqa da bəxtət düşdənlə Harmıncızı üzdə, Celal süzülü min bir əqəd Biz Kazanımızın üzərində, Bağımın uramında Beylemlər bilən! Bülekler dağıp, saban akiligi. Sen misiniz? Bayram bilen sizni? Bayram bilen sizni. Ben sabah Ay rahmet, big zor. Aydan kalın gelip, rahmet endikere üstap kır. Rahmet, rahmet, rahmet. Qoraqızmında bülek gideceğim çoğalar, akıtta beylerde, hem de konaklarında beytelerini qoraqız işik üzdüregine opak. Dostlar, siz Qozon o'rtasida asfaltda bir qo'shan otni ko'rganingiz bormi? Mana Sabantoy ne ishlar ishli qora qizalisiz. Mana Orvabız marshrutimizning so'nggi nuqtasida Qamal teatridan kelib yetdi. Hozir endi bunda konsert programmasi boshlanacak.
bayramlar bilen. Apa? Aydınız. Dostlarına görəsiz mi neyce kızı kutar bizim bayramlar? Alıp kına gittiniz. Aydınız birge beyli gelin. Apa? Ana yavruqlı beylerdik kızlar. Reportajımda ot yanında başladım. Hem ot yanında bitirem, qarağız indi motorga basıp durar. Şunun bilen bizim Qozon şəhərində Saban toyuna bülək jüy tantanasından reportajımız tamam. Bizim bilen qalınız, oңuşlar sizge. Hem 26 günde Qozonda Saban toyunda uçraşırız.